Ауыл хуҗалыгы техникумы армия хезмәте Найы Шарапов туган җиренә шул вакытка гына аерылып тора, аннан гомере буе җирдә эшләү. Безнең вакытта ягага китү турында без сөйләшмидек. Без һәр вакыт эшләп шушы районда үзебезнең әтиләр, әниләр эшләгән, абыйлар эшләгән шушы районга да эшләргә дип тырышайык. Бригада агрономы, баш агроном, элеватор директоры урынбасары, берничә хуҗалык, район авыл хуҗалыгы идарәсе, район башкарма комитеты җитәкчесе, соңрак тулы бер район башлыгы. Үз кулы астында эшләүчеләр өчен җаваплылык тою, хакимияткә килгән кеше өчен иң мөһиме кешеләрне ярату кирәклеген бер кайчан да башына чыгармый. Үземнең нәрсәгә булса, бу тормышта нәрсәдә булса ирешкәнмен икән, беренче мин үземнең әтине, искә төшерәм әтиәнине. Алар безгә үзләренең тәрбияләрен бирделәр. Әти безнең әйтә иде, иң беренче үзегез янындагы кешеләрне кайгыртыгыз, ул кешеләрнең өчен сез җавап биргәнегезне онытмагыз, һәм кешеләргә якын булыгыз дип, менә шундыйрак мәгънәдә ул безгә үзенең сүзләрен әйтә иде. Инде ул бәлкем шушы да ул безнең күңелдә кирип калгандыр инде. Районда Найы Шараповның җитәкчелек тәҗрибәсен кулланышка алучылар байтак. Җитәкче буларак инде ул һәр вакытта безнең эшләгән эшләрне үзенең күз уңында тотты, акыллы киңәшләрен бирде, акыллы, тәртипле, шул вакытта таләпчән, җитәкче итеп, кеше итеп беренче буларак. Бүген Найы Шакировичка 60, энергиясе ташып тора, җиргә хезмәт итү дәвам итә. Районыбыз бик матур, районыбыз үсә, районыбыз яңара, шуңа күрә шатланып, инде рәхәтләнеп яшәргә насыйп булсын.